Үсеш ноктасы проекты кысаларында Мөслим гимназиясында, лицейда һәм Абдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә технология, информатика, тормыш иминлеге нигезләре кабинетлары ясалды. Мөслим гимназиясында кабинетлар төзекләндерелеп, бүген җиһазлар урнаштыру төгәлләнеп килә. Гимназияда үсеш ноктасы проекты кысаларында 3 кабинет булдырылды. Алар ОБЖ, технология, информатика кабинетлары. Педагогларыбыз әлеге проект буенча курсларда булып кайттылар, үзләренең белемнәрен тагын да тулыландырдылар. Мөслим лицейында әлеге кабинетларда җиһазлар урнаштыру инде төгәлләнгән. Укучылар һәм укытучылар әлеге кабинетларда заманча белем бирү һәм уку өчен мөмкинлекләрнең тагын да артуын билгеләп үттеләр. Шушы комплекс ярдәмендә иң беренче чиратта инде Акбурдан башка инде язырга, сөртергә, зурайтырга һәм инде турыдан-туры интернет челтәре аша эшләргә ярдәм итә. Шушы интернет челтәреннән алган информация белән без турыдан-туры эшли алабыз, үзгәртә алабыз. Biz инде интерактив рәвештә интернет челтәрләренә керә алабыз, шулай без анда вариантлар эшлибез. Безгә экзаменнарга әзерләнүе тагын да җиңелрәк һәм бар мөмкинлекләр дә тудырылды. Безнең өчен бик рәхмәтле һәм точка роста проекты безгә тагын да үсергә мөмкинлекләр бирде. Республика күләмендә һәм федераль дәрәҗәдә эшләүче милли проектлар барысы да төбәк һәм җирлекләрдә яшәүчеләрнең тормыш конкурсын яхшырту, заманча һәм уңайлы мөхиттә яшәтү, белем бирү максатын күздә тота. Бүген республикабызга, җирлегебезгә килүче кунакларда бездә мөмкинлекләр һәм уңайлыкларны, гомумән матур төбәктә яшәүебезгә сокланып китәләр. Фәридә Гаентинова, Динар Нуретдинов, Вадим Меңдебаев, Мөслим телевидениесе.